Шығарылышыбызны Татарстанда нәшір ителүче газета журналларда игътибарга лайыклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәбез. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Язгы мәшәкатьләрне бер кырыйга куеп, татар матбугатына күз салып китик әле. Кышы буе диярлек кыйммәтләнгән йомырка сатып алырга күнеккән халык язын хәлләрнең яхшы якка үзгәрүенә ышанып яшәгән иде. Янәсе, язын тавыклар йомырка сала башлагач, бәяләр яна элекке хәленә кайтыр. Беренчедән, безнең илдә бер күтәрелгән бәянең төшү галәмәте бөтенләй булганы юк. Икенчедән, хөкүмәт тавыклары ел әйләнәсе сала йомырканы. Авыл кешеләре хәзер тавыкны я үз кирәге өчен генә асрый, яки бөтенләй дә асрамый. Менә шуңа да өметләр акланмады. Кыйммәтләнгән йомыркадан кыйммәт чиби чыга, кыйммәт чибидән үсеп җитә алса, кыйммәт йомырка һәм кыйммәт ит барлыкка килә. Кыскасы, изеп булмый торган быжыра. Шәһри Казан газетасы үз укучыларына шул турыда тәфсилләп аңлаткан. Әлеге газетада зур урын бирелгән тагын бер язма Татарстандагы юл транспорт һәлакәтләренең сәбәпләре һәм аяныч нәтиҗәләре турында. Быелның 3 аенда гына да республикада шундый һәлакәтләрдә 63 кешенең гомере өзелгән. 700-гә якын кеше төрле тән җәрәхәтләре алган. Аллаһ сакласын дибез инде. Ләкин ул сакланганлыгына саклый икәнне онытмаска кирәктер. Татарстан авылларында язгы ташу башланды. Бу уңайдан Ватан Татарстан газетасы су астында калган һәм шундый куркыныч янаган авылларда хәлләрне белешкән. Халыктан да борчылу юк. Шарасын алдан күргән урыннарда Ходай үзе биргән карны Ходай үзе үк юкка да чыгарды. Газетадагы барыбызга да кагыла торган тагын бер язма тормышыбызның астын искә китергән замана афәте, телефонда яшәү турында. Авторында онлайн яшәүнең әдәм баласы өчен китереп чыгарган катлаулы проблемалар турында бәйнә-бәйнә язып аңлата. Баксаң, бездән алдарак бара дип исәпләнүче Америкадагы Флорида штатының губернаторы шушы арадагына 14 яшькә кадәрле балаларга социаль челтәрләрдә үз аккаунтларын, үз битләрен булдыруны тыю, 14-15 яшьләренә аны әти-әниләре рөхсәте белән генә булдырырга яравы турындагы закон чыгарган. Үзен демократия бишеге дип санаучы илдә яшүсмерләрнең үз-үзләренә кул салу очраклары күбәюен, яшьләрнең гаилә корырга теләмәүләрен һәм тагын әллә никадәр бәлаләрне шул телефонга мөкиббән китеп яшәүдән күрә башлаганнар. Кыскасы, тагын бераз вакыттан соң әле кәрәзле телефон китереп чыгарган афәтләрнең исемлегенә без күз алдына да китермәгәннәр истәләсенә бер дә шик юк. Бу язма янәшәсендә шундый тормышта да нормаль булып кала белгән балалар турында укуы күңелгә аеруча тансык булган өмет чаткысын тергезеп җибәрә. Шөкер дисең, булдыксыз, юалган дип саналган замана балаларына да мәрхәмәтлелек, мәхәббәт, тырышлык кебек сыйфатлар хас икән бит. Ләкин андыйларны көндез чыра яндырып эзләргә генә калмасын иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.